районында зор тірлікшілік комплексына саяхат жасайшақпыз. Һәм сізді ондағы іш барыш белән алға таба таныштырабыз. Бинаның бұл өлешендә инде бузаулысы сыерларны әзерлейләр. Родильное помещение, бузау тудыру бүлеге дип әйтик. Сыерлар шушында хәстәрләнәләр һәм алар бузаулаганнан соң сыерларны айрым, бузауларны айрым бүлекләргә ябалар. Автоматизированная система аларны бәйләмичә системасы белән барып роботларга килеп теркәләләр һәм роботларның махсус муеннарына тагылган чип дип әйтик, шул чиплар ярдәмендә сыер турында, терлек турында информацияны ала һәм аны вакыты җиткәч шуларны вакыт белән салып ала. Робот полностью очистку вымени, дойку, ну и соответственно молоко дальше поступает уже в молочные танки. Все роботы имеют дисплей. Мы можем видеть, сколько молока, точнее, залог каждый вывод коровы. Başlarda andan kirgan havаны, şu ventilatorlar yerlerinde havаны tortup çıkaran şu revişli bu помещениеда şu bölgede demek кислородный yoki hava almaşı barlıkka gider. Eğer de indi hava temperaturası doğrunda kişiler bolgan ışırakta isi hava tırışı turganda ventilatorlar bu alarның bütün üstünde işe gelir. Яңа комплекска күчү белән эшегез җиңеләйдеме, кул хезмәтләре кимедеме? Кимеде инде. Монда безгә авыр түгелеш. Кул хезмәте юк монда. Чистар, идарә башка эшләгән. Туган сытып, Аллага шөкер. Йөртү, эшкә йөртү вакыты белән Вакытында килеп ала. Капка төбеннән утырып китәбез. Капка төбенә кайтарып киләбез. Обычно лошадка кайнар ризык белән первый, второй, шигырь, лапшыклар да бар иде. Канәгать инде Аллага шөкер. Шигырь җиңел, акчасы да әйбәт, без мондый акчалар күреп эшләмәдек менәчә. Аллага шөкер. Җитәкчеләребез әйбәт. Аллага шөкер. Авыз әйтмиләр, кычкырмыйлар да. Хәерле иртә дип башлыйлар. Сүзләрен şiirlesen halini bilip şoltrata Anton Pavlovich rahmet ana. Sizga qizlar bek zo'r rahmat aytasi kelamna şuşa avır xizmatingizga. Şuşa xizmatingizni alga tabada namus bilan davom ettirgan. Bek zo'r rahmat sizga avurtmaz. Alga tabada motor etib şuşa tirliklarni tarbiyalab ishlarga yozsin.